Исәнмесез, хөрмәтле томырчылар. Бу дәрестә без чатырлы биналар турында бераз сөйләшербез. Кешеләр борынгы заманнардан башлап төрле илләргә таралып яшиләр. Һәр илгә үзенчәле табигый шартлары хас. Шуңа күрә кешеләр дә һава торышына карата төрле өйләр төзиләр. Мәсәлән, тропик урманнарда кайсы берсе халыклар өйләрен агач өстендә урнаштыралар. Төньяк Африканың Марокко, Ливия, Тунис кебек илләрендә кешеләр җир астында яшиләр. Тундрада яшәүче болан үрчетүче халыклар чумда, ярангада торалар. Эскимослар хәтта кардан ясалган иглу дигән йортларда яшиләр. Бүгенге көндә дөньяда нинди генә йортлар юк. Теләсәң, көймәдә урнашкан су өстендә йөзи торган өйне дә ясап була. Теләсәң, су астында балыкларны күзәтеп тә яшәп була. Төрки халыклар борынгы заманнардан башлап Сары диңгездән Кара диңгезгә хәтле таралганнар, һәм аларның да бик кызыклы һәм аермалы йорт төзү гадәтләре бар. Әлбәттә, бабаларыбыз бу киң мәйданнарда зур шәһәрләрдә төзегәннәр, шул ук вакытта авылларда яшәүче халык та күп иде. Эссе чүлләрдә һәм далаларда малларын карар өчен күчмә авыл хуҗалыгы иң уңайлы. Шуңа күрә төрки халыклар басуда яшәр өчен борынгы заманнардан башлап тиз җыела торган һәм сүтелә торган җиңел чатырлар кулланалар. Шунысы кызык, тарихчыларга борынгы Шумер халкының 4000 елдан артык кызыл балчык өстендә ясалган бер чатыр сурәте билгеле икән. Шулай ук Казакстанда борынгы тамгалар арасында бер чатыр сурәте сакланган. Тирмәнең ясалышы турында да берничә сүз әйттек. Башта җир өстендә түгәрәкне сызырга кирәк, аннары соң ишек яңагы куела. Шуннан соң сызылган түгәрәк буйлап кирәгә дигән җиңел генә бер агач киртәсе куела һәм бау белән ишек яңагына бәйләнә. Иске ягын кирәгә каешы белән ныгытып бәйлибез. Озын таякны алып, тирмәнең очында урнаша торган төндекне күтәрәбез дә һәм 6-10 уыкны урынына куеп, тирмәнең түбәсен җыябыз. Бөтен уыкларны уык каешы белән бәйлибез. Тирмәнең кирәчен җыйганнан соң идәнне дә җәеп була. Тирмәне өстеннән киез белән каплыйбыз һәм бөтен кирәккән урыннарын бау белән бәйләп чыгабыз. Әлбәттә, заманасы белән чатырлы биналар да үзгәрә. Хәзерге көндә тентлы чатырлар бик киң таралган һәм аларны ясар өчен заманча санак программалары кулланыла. Капламаның эчке көчләр рәсеменә карасак, аның почмакларында кызыл төс белән күрсәтелгән тарту көчләрен күрә алабыз. Димәк, тынтлы капламаның кырыйларын һәм почмакларын ертылмасы өчен ныгытырга кирәк. Кызыклы һәм үзенчәле чатырлы биналарның мисалларын да китерик. Казакстанның баш каласында, Әстана шәһәрендә хәзерге заманда дөньяның иң зур чатыры тора. Бу бина казакча Хан шатыр дип атала. Аның биеклеге 150 метр. Бу 50 катлы бина биеклеге. Хан шатыр эчендә бик күп кибетләр, рестораннар, бассейннар, ял итү урыннары, кунакханәләр урнашканнар.
Бу бинаны Астананың эчендәге кечкенә генә аерым бер шәһәрчелек дип атап була. Хан шатырның корылмасы бик зур 3 тимер очларында берләштерелгән терекләргә таяна. Төзелеш вакытында бу терекләрне күтәрер өчен аларның нигезендә махсус күгәннәр ясалган. Бинаның очы да бик кызыклы иттереп ясалган. Чатырның селкетүләре булмас өчен төрле яктан күп санлы калын тимер баулар тартылган. Өстендә җылыны саклый торган махсус полимер каплама җәелгән. Әлбәттә, татар халкының да югары дәрәҗәле төзелеш гадәтләре бар. Сабан туйларны һәм башка бәйрәмнәрне үткәргәндә халык җыелган мәйданнарда еш кына милли рәвешендә бизәлгән чатырларны күрергә була. Универсиаданы үткәрер алдыннан да бик күп кызыклы чатырлы биналар төзелгән иде. Мәсәлән, атыш буенча ярышчылар өчен Казан янында зур гына бер тентлы лапас төзелгән иде. Аның гомуми озынлыгы 136 метр, биеклеге 7 метр. Көч рәсемнәренә карап, сызымнар да ясалган иде. Тагы айырмалы бер чатырны Казанның үзәгендә күреп була. Казансу елгасының ярында бер ял итү урыны бар. Андагы бассейн янында Махаун дип аталган чатыр тора. Бу корылма санакта күләмле рәвешендә сызылган иде. Карханада тимерләрен пешерүендә, төзелеш мәйданында чатырны җыелышында бераз карап алыйк. Үзегез күрәсез, бүгенге көндә дә тынтлы чатырның капламасы нәкъ борынгы замандагы тирмәнең киезе кебек тимер кирәшенә бау белән бәйләнә.
Кызыклы бер чатырлы бина Болгарда да бар. Икмәк музее янында Бәйрәм чаралы комплекс дигән бина тора. Бинаның киңлеге 25 метр, биеклеге 15 метр. Башта аны 3 төсле иттереп төзергә җыелганнар, әмма сынрак Ак мәчете белән бер төстә ясарга булдылар. Әлбәттә, бу чатыр өчен дә ичке көчләр заманча программасында саналган. Бераз карханәдә ясалган тимерләрен дә карап алыйк. Бу чатыр өчен һәммәсе 800-дән артык аерым тимер элемент ясарга туры килде. Шуңа күрә тимерчеләр көндез дә, төнлә дә туктамыйча эшләгәннәр. Төзелеш мәйданында булган нигезен дә карап алыйк. Тимер кирәчнең җыелышын күзәтүе бераз куркыныч иде, әмма барысы хәлакәтсез әйбәт кенә җыелган. Кирәч өстенә тынлы каплама җәелгән. Бәйрәм чаралы комплексның үзенчәлеге итеп бези торган канатларны әйтеп була. Җил аларны кайрып йөртмас өчен махсус тишекләр ясалган иде. Бу бинада еш кына төрле мәдәни чаралар үткәрелә. Булгарга килгән кешеләр еш кына чатырлы шәһәрчелегендә кунып калалар. Әмма тынлы тукымадан килгән пластмасса исен сизмәс өчен, әлбәттә, табигый материаллардан ясалган киезле тирмәләрнең куллануы яхшырак булыр иде. Бу тарихи урынна да тирмәләр күбрәк килешәләр. Шулай ук кешеләр еш кына табигатькә чыгып ял итәләр. Шуңа хәзерге көндә дә машинаның йөк сыйдырышка салырлык агачтан һәм киездән ясалган кечкенә генә тирмәне кулланышка кертеп була. Шулай итеп, чатырлы биналар төзелеше буенча халкыбызның тәҗрибәсе бик зур. Әлбәттә, киләчәктә дә безнең тагы күбрәк матур чатырлар булыр. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.